Хайырлы кеш, сіз яңаңқла шығарылышын қарайсыз. Студияда Алина Хисматуллина, бүгінгі шығарылышының төп темалары. Документларың болмаса, сүтәбіз. Шалада законсыз эшләргә нокта қойыла. Мәйданға 15. Татар жанлы журнал туған күнін нешік қаршылый. Рим Әхмәтова білішті. Бізнікілер ені алдыңғылар әтінде. Ел ғайләсі исемене Шаладан Хәбиевлар лайық болды. Афина бассейнында 11-штік баланың өлімі бойынша учредитель Наталья Мавренкова һәм администратор Олеся Шадрина шикосына алындылар. Бүгін Шалы суда оларға үй аресті қойды. Әлігі шиклеу келесі елінің ғинварына қадар дәуам етешек. Шалыда хәзір үз эшеңне законсыз алып барып булмаячак. Бүген майдан янындагы Армянский двор кафесын сүтә башладылар. Ул рөхсәт документлары булмаган килеш төзелгән. Әйтергә кирәк, шәһәрдә хәзер андый иш объектларны чистартачаклар. Кафеның бүтін құрылмаларда сүтелешек бина үзе ағаш беседкалар ярдәмче биналар. Гомуми территория 799 квадрат метр. Директор суд аша бинаның капиталь булуын испатларга тырышса да, Фемиданың карары аның яклы түгел. Попросили, у вас что, издеваться хотите, что ли? Вы уйдите, люди без работы, ты что? Армянский дворны сүтү карарын арбитраж суд берничә айлык чыгарган иде. Моңа китергән сәбәпләрнең берсе кафе җитәкчелеге елдан артык аренда өчен түләмәгән. Шунлыктан аның белән килешүне өзгәннәр. Әмма директор үзе бинаны сүтәргә тотынмаган. Хәзер моның белән башкарма комитет шөгыльләнә. Все муниципальные земельные участки. Муниципаль җир участоклары милек, хокук нигезендә файдаланырга тиеш. Шуңа күрә без бүген техника алып бурындагы законсыз объектларын сүтә башладык. Быел көз мәйдан территориясендә 3 әйберне сүттеләр инде. Хөкем карары нигезендә моны эшмәкәрләр үзләре башкарды. Армянский двор җитәкчеләренә демонтаж чыгымнарын үзләренә түләргә туры киләчәк. Бу 90 000 сум. Кафе урында нәрсә буласы әлегә билгесез. Рим Әхмәтова, Константин Величко, Сергей Вильданов. Яңалыклар. Салым инспекциясында шират. Түләүләрен соңгы чиккә кадәр сузучылар уянган. Салым түләү өчен 2 ай бирелсә дә, аларның вакыты әле җитмәгән. Кара исемлектә бу көнгә 16 000 шәһәрдәшебез тора. Алар чит илгә чыга алмый. Салымнарны 1 декабрьгә кадәр түләргә кирәклеген онытмагыз. Бурычыгыз булса, пени салыначак. Мәйдан Шалы журналына 15 яшь тулды. Аның беренче саны 2001 елның августында чыккан иде. Журнал бүген дә үзенең кыйбласына тугры. Әдәби мирасы безне барлый һәм яңа язучыларга юл ача. Иртәгә энергетик мәдәният сараенда зур тантана булачак. Редакция коллективы исә юбилейн күтәренке рух һәм матур планнар белән каршы ала. Алар белән хәбәрчебез Рим Әхмәтова очрашты. Сәмсез, хәерле көн. Ничек хәлләрегез? Мәйданда эш кайны, яңа номер әзерлиләр. Журнал айга бер тапкыр чыга. Һәм аны әзерләү бик җаваплы эш. Һәрбер хезмәткәрнең үз вазифасы. Редактор белән җаваплы сәркатип материалларын сайлап алгач, корректор һәммәсен карап тикшереп чыга. Хаталар дөресен төрлечә була. Орфографик хаталар да очрый, сюжет буенча да, эчтәлек буенча да төрле була инде. Шуңа күрә без менә бик җинтекләп, дигәндә күңелне биреп, җанны биреп эшлибез. Яңа ноябрь номеры язучы Зыя Мансурга багышлана. Хәзер сез яңа тышлыкны күрәсез. Мәйдан инде 150ләп язучы турында шундый аерым басма чыгарды. Бу журналның традициясе һәм зур казанышы. Мондый номерлар әдәбият укытучыларының кулыннан төшми. Номерны версткалау, ягъни материалларны тиешле тәртиптә урнаштыру Әхмәт Шәйхетдинов эше. Мәйданның электрон сайты да бар. Анда онлайн хәбәрләр, кыска язмалар, анонслар аралашу. Сайтны 5000 артык кеше укый. Укучыларыбыздан да язмалар көтеп калабыз. Алардан менә шигырьләр килә битеп безгә бөтенсен дә журналда бастырып битереп булмый бит инде. Шундыктан biz аларның барысын да сайтта биреп барырга тырышабыз. Мәйданның казанышлары күп. Журналга язучылар саны артуга бара, даими авторлары бар. Рәис Зарипов мәйданга беренче номердан ук яза. Хәзер аның төп темасы хәрбиләр. Декабрьдә генерал Минзакир Әбсәләмов турында укыячакбыз. Аңа 120 ел тулган булыр иде исән булса. Ул Бөек Ватан сугышында дивизия, 18-нче дивизия һәм 131-нче корпуслардан командалар иткән. 6 орден белән бүләкләнгән. Журнал төрле сәхифәләр белән чыга. Мәйданчык яшьләр авазын Фирүзә Шәйхетдинова әзерли. Гафиулла Газизов публицистик һәм подписка өчен җаваплы. Мәйдан журналы бик төпле журнал, кызыклы журнал, халык журналы. Һәм инде менә язылсагыз үкенмәссез дигән фикерне җиткерәсем килә. Мәйдан тиражында саклый. Бу бик зур уңыш. Фидаил Мәҗитов үзенең остазлары элекке редактор Факил Сафин, Вахит Имамовлар үрнәгендә төп традицияларын саклый. Журналны саклап калу өчен инде әлбәттә безнең җитәкчеләребез үз сүзләрендә нык торырга тиешләр дип уйлыйм.
Бездә инде дәүләтебездә ике теллелек, татар теле һәм рус телләре тигез дәрәҗәдә укытыла, тигез дәрәҗәдә өйрәнелә һәм кулланыла дип безнең төп кануныбызда, конституциябызда язылган. Әгәр менә шушы саклана икән, безнең журналыбызда сакланачак, укучыларыбызда булачак. Мәйдан коллективын һәм Казан Чаллы язучыларын күрәсегез килсә, иртәгә кич энергетик сарайына юбилей кичәсенә килегез һәм мәйданны укыгыз. Римма Әхмәтова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Узган елгы эшчәнлек буенча КАМАЗ илдә иң яхшысы дип табылган. Компанияләрнең 2014 елгы күрсәткечләрен чагыштырып караганда, безнең автогигант коммерция автомобильләре җитештерү буенча Россиядә иң алдынгыга чыккан. Бу ике номинациядә экспорт үсеше һәм фәнни тикшеренү һәм тәҗрибә конструкторлык эшенә инвестицияләр кертү. Моннан тыш КАМАЗның Башкортстандагы НИФАС һәм Daimler КАМАЗ Рус предприятиеләре дә берәр номинациядә җиңү яулаганнар. Чаллыда яшәүче күп балалы гаилә Россиянең ел гаиләсе исеменә лаек булды. Бәйгедә Татарстаннан барлыгы 5 гаилә катнашты. Беренчелекне Хәбиевларга бирделәр. Россия буенча мондый конкурс беренче тапкыр үткәрелә. Җиңүчеләр Мәскәүдән нинди хис-кичерешләр белән кайтканнар? Хәбиевлар гаиләсендә безнең иҗат коллективы кунак булып кайтты. Руслан белән Дилүзәнең яшь кенә булсалар да инде 3 балалары бар. Тиздән 4нчесен алып кайтырга торалар. Алар өчен гаилә бәйгеләрендә катнашу җиңү беренче очрак түгел. Хәбиевлар республикадан яклап төбәкара бәйгеләрдә инде күп тапкырлар катнашты һәм уңышлары да шактый. Бу юлы Россиянең иң үрнәк гаиләләре фестиваленә катнашу тәкъдиме аларга Татарстан гражданлык актларын теркәү хезмәтеннән килә. Без инде башта уйлашып тордык, чөнки 22 ноябрьдә минем әнинең туган көне булды. Әни белән киңәшкәштән инде ул әйтте, барыгыз, йөреп кайтыгыз диде. Шуңа күрә без дә инде аның хәйр-фатихасын алып киттек Мәскәүгә җыенып. Конкурста Россиянең 79 төбәгеннән 294 гаилә катнаша. Җиңүчеләрне 5 номинация буенча ачыклыйлар. Күп балалы гаилә, яшь гаилә, авылда яшәүче гаилә, Россиянең алтын гаиләсе, гореф-гадәтләрне саклаучы гаилә. Аларда исә нинди номинациядә катнашу соравы тумый, чөнки барысы да билгеле. Гаилә гореф-гадәтләрен саклаучы дигән номинациядә җиңдек. Һәм инде гореф-гадәткә килгәндә безнең инде гаиләбез инде беренче генә түгел, икенче, өченче буында инде сәнгать, культура эшлекләре. Шуңа күрә менә без шул номинациядә җиңдек. Хәбиевләр гаиләсенә беренче тапкыр зур артистларны тере килеш җырлаганнарын күрү бәхете елмайган. Концертны рәхәтләнеп тыңлаганнар. Руслан моны бер җөмлә белән кыска аның каравы аңлаешлы итеп искәртте. Безгә концерт бик ошады. Ә менә чараны оештыручылар бар яктан да үрнәклек күрсәтә алмаган. Моның сәбәбе чараның беренче тапкыр гына оештырылуында дип саны яшьләр. Кагыйдә буларак беренче кыймак тиерлерәк була бит. Татарстанда яхшырак, 1000 мәртәбә яхшырак. Безнең инде чагыштырырга бик күп бәйгеләр бар. Шуңа күрә кызганычка каршы инде Мәскәүдә анда оештыру ягы бик сай. Нәрсәләр белән бүләкләделәр инде сезгә, теге фатирлар, машиналар. Безнең инде халыкка җиткерәсебез килә, анда бернинди дә фатирлар да, машиналар да, акча да бирмәделәр безгә инде шул. Менә бөтен булган бүләкләре шул аю бүләк дә, конфет, сувенирлар инде. Красная Москва дигән духи бүләк иттеләр. Хәбиевлар Чаллы ЗАГС идарәсенә озатып йөрүчеләргә аерым алганда Рауилә Гыйлметдиновга, шулай ук акчалата ярдәм иткән оешмаларга ире Русланның эшендәге җитәкчесенә рәхмәтләр белдерәләр. Чөнки әлеге бәйгедә катнашу шактый чыгымлы, әмма юкка түгел, җиңү белән кайттылар бит. Алар өчен дә, республикабыз өчен дә иң мөһиме шул. Райнур Әгъләметдинов, Ленар Султанов, яңалыклар. Бүген Чаллыда Татарстан волейбол федерациясенең башкарма идарәсе утырышы булып узды. Узган юлы җитәкчеләр тарафыннан тәнкыйтьнең күпчелеге Чаллыга туры килгән иде. Шул сәбәпле чираттагы утырышны автокалада ясарга хәл кылганнар. Чаллыда волейбол буенча шишәсе мәсьәләләре нинди? Хәбәрчеләребез белеште. Чаллыдагы волейбол буенча җаваплы җитәкчеләр алдагы утырышта яңгыраган тәнкыйть белән килешкәннәр. Якын айларда кимчелекләрне бетерү өстендә эш барды. Принята во внимание эта критика. Без кимчелекләрне бетерү өчен бик күп эшләр эшләдек. Әлегә барысы да хәл ителеп бетмәде билгеле. Халыкны җәлеп итү өстендә эшлибез. Менә хәзер дә ярышлар уза. Ир-атлар арасында 20 команда көч сынашачак. Арада Чаллыдан тыш Менделеевск, Әлмәт, Алабуга командалары да бар. Кызлар командасы тагын да күбрәк. Тагын бер проблемаларның берсе тамашачылар, дөресрәге аларның юклыгы. Бүген Чаллыда волейбол сөючеләре яраткан командаларның уенын карый алмый, чөнки җанатарлар күпләп сиярлык спорт заллары юк.
Есть неплохие площадки. Әйе, уйнау, шөгыльләнү, ярышлар уздыру өчен спортзаллар, махсус уен мәйданнары җитәрлек. Ә менә җанатарларга шоу ясарлык, алар килеп карап рәхәтләнеп ял итеп кайтырлык якты, иркен спортзаллар юк. Асылда Шаллы каласында волейболчыларны даими тәрбияли үстерә торган спорт мәктәбе берәү генә. Волейбол федерациясе президенты Фәрит Мөхәммәтшин бүген нәкъ менә шул мәктәптә булды. Яшь волейболчыларның нинди шартларда шөгыльләнүләрен ул үз күзләре белән күреп китте. Мәктәп Зенит волейбол клубыннан яңа туплар һәм волейбол ятмәсе белән бүләкләнде. Татарстанда волейбол үсеше буенча кытлыкларны хәл итү өчен Шаллы базасында волейбол үсеше үзәге төзергә ниятләнәләр. Әлеге үзәк үз иченә ир-атлар волейболында, хатын-кызлар мәктәп укучылары хәтта пляж волейболында үз иченә алачак. Барлык юнәлешләр буенча махсус комиссия төзү планлаштырыла. Райнур Әгъләметдинов, Константин Величко, Сергей Вилданов, Яңалыклар. Салкын кыш үзен сиздерә дә башлады. Һава температурасы көннән-көн түбәнәя. Җылы өс кием алырга вакыт җитте. Сыйфатлы пуховиклары һәм матур тоннарны каян табарга мөмкин? Киләсе сюжетта. Җылы, рәхәт һәм матур өс киеме. Зима кибетенә яңа коллекция кайтарылды. Мутон, шәшке тоннарының, хатын-кызлар һәм ир-егетләр өчен пуховикларның зур сайлау мөмкинлеге. Барлык дубленкаларның хакы 24 меңнән кимрәк. Мутонга 35% ташлама каралган. Һәм әлбәттә күңелле бонуслар. Бер әйбер алсаң, икенчесе бүләккә. В этот магазин я прихожу часто. И вот выбрала себе шубку. Обязательно куплю, мне очень понравилось. В этом магазине я выбрала вот эту шубку, и куртку мне дали в подарок. Шуба очень роскошная, пушистая и теплая, я прям в восторге. Зима кибетендә бөтен гаиләне киендерергә мөмкин. Биредә хатын-кызлар күңеленә хуш килгән җылы туннар һәм дубленкаларны таба ала. Ир-егетләр дә әйберсез кайтып китмәячәк. Шулай ук балалар өчен дә өс киемнәре бар. Игътибарлы сатучылар 36дан 72 размерга кадәр сезгә яраклы модельне сайларга ярдәм итәр. Матур һәм җылы өс кием алырга соңга калмагыз. Зима кибете Палитра сәүдә үзәгенең 3нче катында урнашкан. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Арина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.